Барлык дөньяны, bütün мәхлукларны, bütün жанлы һәм жансыз булган bütün әйберне юктан бар кылып, барысында тәрбияләп торучы, шушы халыклар арасында иң хөрмәтлесе итеп Адәм баласын дөньяга китергән һәм шушы Адәм баласын bütün ризыклар белән тәэмин итеп, нигъмәтләндереп, сыйлап торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булып торса иде. Сөекле Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның гаиләсенә, аның сахабаларына, барысына да безнең күңел түрләреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы булган гыйлемнәр насип кылса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дуа кылып сораган: "Аллаһумма инни аъузу бика мин гыльмин ла янфа". Эй Аллаһ, эй Раббым, үзеңә сыйынам файдасыз гыйлемнән дигән. Файдасы булмаган гыйлемнән. Ишетәсең дә Пәйгамбәребез турында ишетәсең, аят, Коръән аятын ишетәсең, сахабалар тормышыннан ишетәсең, ләкин үзеңә карата мин дә шундый булырга тиеш бит дип әйтеп, гыйбрәт алмыйсың һәм кулагыңның яныннан гына узып китә. Менә бу җәмәгать файдасыз гыйлем була. Кайбер кеше мин моны беләм ди, ишеттем инде моны күп ди, ләкин җәмәгать бу ишетү һәм белүгә саналмый. Шуңа күрә хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе дуа кыла, бу бит Аллаһ илчесе. Аның гомумән файдасыз гыйлем юк. Пәйгамбәребезнең, ләкин ул дуа кыла: "Аллаһумма инни аъузу бика мин гыльмин ла янфа ва мин калбин ла яхша". Эй Раббым, үзеңнән курыкмый торган, куркып тетрәнмий торган калыптан үзеңә сыйынамын. Калбымның катуыннан. Ва мин дугаин ла юстаҗабу лах. Кабул булмый торган дугадан үзеңә сыйынамын ди. Җәмәгать, менә булар бер-берсенә бәйле. Менә без җәмәгать һәр вакытта җомганы башлаганда Пәйгамбәребезгә салават әйтәбез. Һәм аның сахабаларына да салават әйтәбез, сәламнар әйтәбез. Ләкин шушы сахабалардан без нинди үрнәк, нинди гыйбрәт алабыз? Мисал итеп китерәсем килә бер сахабаны. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең яшь сахабаларыннан булган сахаба Җабир ибн Абдуллах. Шушы сахаба бер вакытны ишетә, Пәйгамбәребезнең икенче сахабасы, ул Шамда яши, Җабир Мәдинәдә. İkinci sahabesi Abdullah İbni Uneys. Jabir әйтә, bu hadisni Jabir китерә. Мин ди ишеттем ди, бер хадисны белә торган кеше хакында ди. Бер хадисны белә торган икенче сахаба. Булар икесе дә сахабалар. Ләкин ди мин ди ул хадисны белмим ди. Ишеттем Габдулланың бер хадисны белгәнен ди. Шушы хадисны өйрәнергә, шушы хадисны ишетергә дип әйтеп, сатып алдым ди бер дия ди, махсус дия. Монда җәмәгать дәрес алырга кирәк, гыйбрәт алырга. Пәйгамбәребезнең бер хадисен
barıp işitir için, irenir için mahsus g'ilimning derejesin anlaganga köre, derejesin bilgenge köre mahsus diye satıp aldım de. Yerledim de şuşu de diyeni de, hem çıkıp gittim de yolga de. Bir hadisini tınlar için. Şuşa hadis artından cemaat bara Şam iline Siriyakları bir ay. Bir hadisini tınlar için. Barıp jite. İyin izlep taba. Çığa bir kişi, hizmetçisi, mindi Cabir'di. Abdullah'a eyteledi. Abdullah ibn Uneys. Kirip eytti, Cabir kilgen deb etti. Kirip eyte de, Abdullah eyte, nindi Cabir? Abdullah oğlu Cabir melledi. Yigirip çığa karşısına. Kıçaklanışalar. Eli işik tibinde, eli ige kirmegen, isenlik, sağlık sıraşkandan soň, min di işittim di bir hadisni di bilesin di beytipdi. Şunun için senin yanına kildim di. Korkuumdan di, min korktum di. Min belki ölüp gidermin şuşa hadisni bilmice. Ya ki sen ölüp gitüğün mümkün şuşa hadisni silemice. Eğer şuşa hadisni silemice seni ölüp gitsen, ol hadisni bir kimde işitmey turgan bola. Mine jemaat biz kimlerge burçlu şuşa hadislerini bilüğü bizge. Nindi uzak yollar uzganlar. Bu bir cemaat poyuzga oturup baru da tügel. Poyuzga tügel, avtobusga tügel, maşinaga oturup da bir hadisni öğrenir için barmıylar. Bu cemaat bizning imanımızning zayıfligi hem şuşa hadisni tıngnay. Abdullah ibn Uneys sili hazır. Semi'tu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Mene en birinci bu hadisning topşurucusu Abdullah ibn Uneys. Abdullah ibn Uneys'ten işite Cabir ibn Abdullah. Bu hadisni İmam Ahmed kitire özünün hadisler jıyıntığında. Hadis hasen hem sahih. Abdullah ite min di işittim di. Kıyamet gününde di. Allah subhanahu ve teala kişilerini kabirlerinden haşr kılıp çıkara, kubarıp çıkara. Bütün kişiler kabirlerinden çıkan vakitte hufaten ayaklarında bir nerse de bulmaz. Guraten yalangaç bulurlar. Gurlen sünnetsiz bulurlar. Buhmen yanlarında bir nerse de bulmazdı. Buhmen degen sözünün mağnasını sıraylar. Biz sıradık di. Nerse ol buhmen? Yanlarında bir nerse de bulmaz. Bir kimde bulmaz, bir nerse de bulmaz. Dünyadaki bulgan baylıklarından. Allah-u Teala yanadan dünyaya bala kilgen sıman Edem balasının kirden ahiret gününde kabirlerinden çıkara. Sünnetsiz. Baş kiyimleri yok. Is kiyimleri yok. Şır yalangaçlar. Ayak kiyimleri yok. Mene şul vakitta di Allah-u Teala kıçkıra. Yani biz bilmey turgan tavuş bilen onu di yiraktagılar işitirler, eytirsinle alar yakında turgan kibikdi. Bitinisi de bir tigiz işitirler. Neçik dip eyte? Enel melik min patşa. Bütün baylık minim kolumda. Maliki yevmiddin. Kıyamet gününde ulguna hoca. Bizge Allah Teala dünyada bir vakitliça hocalıkны ahiret gününde üzügüne hoca bula.
Әнә дәйян, минди әддәйян бурычлар хакында, динегез хакында сораучымын ди. Бүтін кешедән җәмәгать сорау алу башлана. Һәм шул вакытта әйтә: бер генә кеше дә ди, җәннәткә керә торган, бер генә кеше дә җәннәткә керә алмас. Җәһәннәмгә керә торган кешеләрдән кешеләр әгәр дә аларга рәнҗегән булсалар ди. Җәмәгать, күрәсез, җәһәннәмгә керә бит инде ул булай да. Җәһәннәмгә керә утка. Аллаһ Тәгаләнең гадиллеге белән җәһәннәмгә керә торган кешеләр, җәннәткә керә торган кешеләргә үпкәләгән булсалар, ачуланган, рәнҗегән булсалар, җәннәткә керә алмаслар ди, җәһәннәмгә керә торган кешеләр үч алмыйча. Һәм әйтә: җәһәннәмгә керә торган кешеләр җәһәннәмгә кермәсләр, әгәр дә алар җәннәткә керә торган кешеләрне рәнҗеткән булсалар ди. Күрәсезме, җәмәгать? Намаз уку, ураза тоту, зәкәт, хаҗ булсын, тәһарәт алу булсын, корбан чалу булсын, һәм башкалар гыйбадәтләр Аллаһ каршысындагы гыйбадәт. Бәхилләтмичә торып ди, бер кемне дә җәннәткә кертмим ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә, һәм җәһәннәмгә дә кертмим ди. Ике тәкә ди. Нинди генә хайван булмасын ди. Мөгезле хайван ди. Мөгезсез хайванны сүзеп рәнҗеткән булса, имгәткән булса ди, хәтта шушы хайваннар арасында Аллаһ Тәгалә гадил хөкем чыгарып, шушы хайваннар да бер-берсеннән үч алалар, ягъни бәхилләшәләр. Хайваннарга хәтле, кая җәмәгать, әгәр дә без рәнҗеткән булсак хатыныбызны, берәр сүз әйтеп, әшәке сүз әйтеп, рәнҗеткән булсак күршебезне, әгәр дә берәр туганыбызны рәнҗеткән булсак, Аллаһ Тәгалә айрым сорый шушылар хакында. Күрше хакында айрым сорый. Туганнар хакында айрым сорый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ни өчен әйткән дип уйлыйсыз? Ни өчен уйлыйбыз? Хайрукум ли әһлиһи. Сезнең иң хайырлыгыз ди кем? Гаиләсе өчен хайырлы булган кеше, яхшы булган кеше ди. Гаиләсенә, хатынына, балаларына, гаиләсе өчен. Кайбер кеше тирә-юньдә дуслар арасында бик яхшы кеше булып йөри. Кайта өенә кайта, өенә кайткач бик яхшы атмосфера тумый. Я тавыш, я талаш, рәнҗеш, начар сүзләр әйтү. Пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям: "Мин сезнең арагыздагы гаиләсе өчен хайырлы булган кешеләрнең иң хайырлысы ди." Ул мактанмыйча әйтә. Ул чыннан да хак. Мин иң хайырлысы ди. Менә җәмәгать, кеше хакы кемнедер рәнҗеткән, кемнедер мыскыллаган. Гайбәт сөйләгән дә аның дәрәҗәсе төшкән, сүз йөрткән дә ул рәнҗегән. Кемнеңдер малын алган да кайтармаган, бурычка алган да кайтармаган, я сөккән, я мыскыллаган, я суккан. Аллаһ Тәгалә җәннәткә кертмәгез ди. Махсус Сират күперен кичкәннән соң, Әл-Кантара дигән бер кечкенә генә бер урын бар, күпер. Шушы күпердә Аллаһ Тәгалә бәхилләштерегез дип әйтә ди. Бәхилләштерегез шушы кешеләрне.
Şuşa hadiste ayta, "Hattal latmata" eger de suqqan bolsa, ягъни пощечина дип атала, ягъни яңагына суqqan bolsa, şuşalar hakында да сыралыр ди. Hem şuşalar hakında, сүзләр hakında, рәнҗешләр hakında сыралыр җәннәткә кирмәсләр ди. Hem менә шушы кешеләр ничек бәхилләшәләр? Сахабалар сораганнар. Ey Allah ilçisi, üzügüz әйттегез. Yanlarında bir нәрсә дә булмас. Акча мал юк. Ничек бәхилләшерләрсең дип сорагач, Пәйгамбәрбез әйтә: "Бис-сайyiati вал-хасанат." Дөньялыкта эшләгән изге гамәлләрегез белән түләрсез ди. Дөньялыкта эшләгән начарлыкларыгыз белән түләрсез ди. Ягъни бу син рәнҗегән кеше. Рәнҗегән кеше бирә. Без бит сатып алган вакытта нәрсәдер бирәбез дә, нәрсәдер алырга теләсәк. Акча бирәбез дә алабыз. Бу рәнҗегән кеше гынаһысын бирә. Син анарга изгелекне бер нәрсә эшли алмыйсың. Менә шушындый куркыныч әйбер. Галимнәрдән булган бер галим әйтә, әгәр ди мин ди кеше өчен ди изге гамәлне кыла торган булсам ди, мәсәлән, гайбәтне. Кайбер кешеләрнең иләренә керә дә, иләрдә гайбәт сөйләп чыга. Шулар белән утырып, рахатланып. Тыңлый рахатланып, мана бит тыңларга рахат. Агуны. Баллы агуны. Һәм менә шушы җәмәгать бу галим әйтә, әгәр дә мин изге гамәлләрем белән хушлашырга теләп, гайбәт сөйләсәм ди, ул ди кешегә ди бит мин аны бит бирергә мәҗбүр булам шушы изге гамәлне ди. Мин ди ул вакытта сөйләр идем ди, әти әниемнең гайбәтен сөйләр идем ди. Әти әнием бит миңа якынрак. Әти әниемә изге гамәлләремне бирер идем ди. Әти әниемә дә бирәсем килми ди изге гамәлне ди кыямәт көнендә. Аларның гайбәтен сөйләр идем ди. Шуңа күрә җәмәгать Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы хадисне әйтеп калдырган сахабаларына, менә шушы хадисне бер хадис, бүтән хадис юк. Шушы хадисне ишетер өчен Җабир ибн Абдуллах диягә атланып бер ай бара. Һәм кире кайта бер ай. Нинди әһәмияткә ия бу шушы хадис? Бу безнең киләчәгебез, бу безнең кыямәт көнендәге изге гамәлләребез белән бәхилләштерә торган, яки изге гамәлләребезне сакларга өнди торган хадис бу җәмәгать. Шуңа күрә менә бу хадистә аның шушы сахабаның дия сатып алып, диягә атланып, иярләп Шам иленә баруы да, анда барып шушы сахабаны эзләп табуы да, монда бусы гыйлем алуның әһәмиятен аңлата. Аңларга кирәк. Һәм инде шушы хадисның эчтәлеге бу безне җәмәгать сагайтырга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтә: "Мен кана юъмину биллаһи вал яумил ахир фальякул хайран ау лиясмут." Әгәр дә берәү Аллаһка чын күңеленнән ышана икән, куркып, һәм ахирет көненә ышана икән ди, әни өчен ахирет көне җавап бирәсеңне уйлыйсың икән ди, фальякул хайран, яхшы булган сүзне генә сөйләсеннәр. Яхшы булган сүз ул Коръән һәм сөннәт. Иң хайырлы сүз ул Коръән һәм сөннәт. Һәм шуның тирәсендә йөри торган, шунарга бәйле булган сүзләр, яхшы сүзләр. Әгәр дә юк икән ди, сөйли алмыйсың, юк икән дәшмәсен дип Пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Аллаһ субханаһу ва тааля хайырлы файдалы гыйлемнәр алып, гыйлем алу юлыннан туктамыйча,
Şuşa vakigalardan, şuşa gıybretli hallerden gıybret alganыбыз halde imanlarыбызны kuvvetlep, şuşa algan gıylımlarыбыз bilen turmuşta, dünyada gamel kılıp, izgi gameller kılıp, Allah Teala'nın rahmetine erişüler nasip bolsaydı. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء